Актаныш районындагы Киров исемендәге совхоздан Сабитовлар гаиләсе Идел буйының уңышлы гаиләсе конкурсында мактаулы 3нче урын алды. Сабитовлар еш кына конкурсларда бөтен гаилә белән катнашалар. Уңа күнеккәннәр инде. Бу юлы җитди көндәшлек, финалда гына да 14 катнашучы. 3 этапның һәрберсенә яңа программа уйлап табарга туры килгән. Творческий. Ижади, ватанга багышланган конкурс, гаиләне тәкъдим итү. Берничә видеоролик төшердек. Венераның әнисе социаль челтәрләрдән актив файдалана. Контент әзерли, видеога төшерә, үзе монтаж ясый. Аның тәҗрибәсен өйрәнәләр. Төрле иҗади чыгышларны үзләштерәләр, бию осталыгын үстерәләр. Кайчагында таңга кадәр шөгыльләнергә туры килгән. Так как мы живем в деревне, мы ходили. Без авылда яшибез. Репетициягә район үзәге Актанышка йөрдек. Анда әзерләнгәндә көн саен үтән торып бардык. Репетицияләр ясадык, кич кенә кайта идек, төрле киемнәр тектирдек. Буларның барысында имир шәкатьләр белән бергә яшәгәннәр. Әлбәттә, күп балалы гаиләгә бердә җиңел булмый. Гаилә бик зур, 13 бала тәрбиялиләр. Барысына да өлгерү кыен. Пришли на первый тур. Беренче турга килдек. Иртән бөтен кием салымны әзерләгән идек. Кич белән килгәч, беребезнең шалбары булмавы ачыкланды. Киемнәрне алыштырырга туры килде. Мәгәен алар гадилекләре, ихлас булулары белән жюрине яллагандыр. Сабитовлар гаиләсе Идел буйының уңышлы гаиләсе конкурсында мактаулы 3нче урынны яулады. Фарис Мөхәммәтов, Булашак Ефилдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары.